Муса, Исраилнең бар халкын җыеп, болай диде, Раббы сезгә менә нәрсә эшләргә боерды. Сезнең арада булган барлык осталар килеп, Раббы кушкан бар нәрсәне, чатырны, аның каплавычын, каптырмаларын, рамнарын, борысларын, баганаларын һәм нигезләрен, Аллаһы сандыгын, аның колгаларын, капкачын һәм сандыкны аера торган пәрдәне, өстәлне һәм аның колгаларын, өстәлдәге барлык савыт-сабаны һәм Аллаһыга багышланган икмәкне, шәмдәлне, аның кирәк-яракларын вә яктырткычларын, аның өчен майны, хуш исле сумала майлар кирәтү мәзбәхен һәм аның колгаларын, изгеләндерү маен, хуш исле сумала майларны, чатырга керү юлын каплаучы пәрдәне, корбан яндыру мәзбәхен, аның бакыр рәшәткәсен, колгаларын һәм барлык әсбапларын, юынгычны һәм аның аскуймасын әзерләсеннәр. Исраилиләр бу эшләрнең барысын да Мусага Раббы кушканча башкардылар. Муса алар ясаган әйберләрне тикшерде һәм бар нәрсәнең Раббы кушканча эшләнгәнен күреп, халыкка үзенең мөбарәк фатихасын күндерде. Шул вакыт очрашу чатырын болыт каплап алды да, чатыр эчен Раббы шөһрәтенең балкышы тутырды. Исраилиләр, Раббы тавыннан китеп, өч көн буе юлда булдылар, һәм шул өч көн дәвамында, аларга ял итәр урынны күрсәтер өчен, Раббының килешү сандыгы алар алдыннан барды. Раббы Мусага әйтте, Исраилиләргә Мин бирәсе Кәнган җирләрен карап кайтыр өчен кешеләр җибәр. Һәр ыругтан берәр җитәкче барсын. Кәнган җирен карарга җибәргәндә, Муса аларга әйтте, Нәгәб чүле аша шушы таулы илгә барыгыз. Аның нинди җир икәнен, анда нинди халык яшәвен, аның көчлеме яки көчсезме, зурмы яки кечкенәме булуын карагыз. Ул җирнең туфрагы нинди, уңдырышлымы яки уңдырышсызмы, анда агачлар үсәме, юкмы, Кыю булыгыз һәм ул җирнең җимешләрен алып кайтыгыз. Әлеге җирләрне үз күзләре белән күргән исраилиләр 40 көннән соң кире кайттылар. Паран чүлендәге Кадышка, Муса, Һарун һәм Исраил халкы янына әйләнеп кайткач, күзәтчеләр бөтен күргән-белгәннәрен аларга сөйләп бирделәр, шул җирдән алып кайткан җимешләрне күрсәттеләр. Алар Мусага, Син җибәргән якларда булдык без, диделәр. Ул җирдә чынлап та сөт вә бал ага икән. Менә ул җирнең җимешләре. Мусаны әйләндереп алган халыкны тынычландырмакчы булып, Калеб, Әйдәгез, һөҗүм итеп ул җирне басып алыйк, бездә көч җитәрлек бит, диде. Әмма аның белән бергә барганнар, Без ул халыкка һөҗүм итә алмыйбыз, чөнки алар бездән көчлерәк, диделәр. Һәм үзләре карап кайткан җир турында исраилиләр арасында яман хәбәр тарата башладылар. Без карап кайткан ул җир үзендә яшәүчеләрне йота икән, һәм анда яшәүчеләрнең барысы да зур гәүдәлеләр. Бу хәбәрне ишетеп, исраилиләр тавыш куптардылар, бар халык төне буе елап чыкты. Исраилиләр, Муса белән Һаруннан зарланып, аларга, Мисыр җирендә яки шушы чүлдә үлеп кенә калсак иде! Ни өчен Раббы безне шул җиргә алып бара соң? Анда без кылычтан кырылачакбыз, хатыннарыбыз һәм балаларыбыз дошманга әсир төшәчәк. Мисырга әйләнеп кайтсак яхшырак булмасмы? Бер-берсенә алар, Үзебезгә җитәкче сайлыйк та, кире Мисырга әйләнеп кайтыйк, диештеләр. Шунда Муса белән Һарун бөтен Исраил халкы алдында йөзләре белән җиргә капландылар. Әмма кешеләр, Аларны таш атып үтерергә кирәк, диде. Шул вакыт очрашу чатырында исраилиләр алдында Раббы шөһрәте пәйда булды. Һәм Раббы Мусага әйтте. Кайчанга кадәр бу халык мине кире кагачак? Алар арасында кылган барлык могҗизаларны күреп тә, кайчанга кадәр алар миңа ышанмас икән? Аларны мин үләт җибәреп кырачакмын. Синнән исә алардан күпкә бөегрәк һәм көчлерәк халык тудырачакмын. Муса исә Раббыга әйтте, Бу халыкны син күпме көч куеп мисырлылар арасыннан алып чыктың. Әгәр син бу халыкны бер кешене үтергәндәй кырып бетерәсең икән, ул чакта синең нишләвеңне ишеткән халыклар, Раббы ант эчеп вәгъдә иткән җиргә бу халыкны китереп җиткерә алмады һәм шунлыктан аны чүлдә һәлак итте, диячәкләр. Мисырдан чыккан көннән башлап бүгенгә кадәр бу халыкны ничек кичергән булсаң, хәзер дә үзеңнең бөек мәрхәмәтең белән бу халыкның гөнаһын кичер. Раббы шунда аңа җавап итеп, Синең үтенечең хакына мин аларны кичерәм, диде. Үземнең бар булуым һәм дан-шөһрәтемнең бөтен җирне каплап алуы белән ант итәм, минем даным бөтен җиргә таралачак. Мисырда һәм чүлдә минем данымны, могҗизалы галәмәтләремне күреп тә, мине ничә мәртәбә сынаган һәм сүзләремә колак салмаган кешеләр, мине кире какканга күрә, Мин ант эчеп аталарына вәгъдә иткән ул җирләрне күрмәячәк. Раббының Исраилгә ачуы кабарды, һәм аның алдында яманлык кылган бу буынны ул, тәмам юкка чыгарганчы, 40 ел буе чүлдә йөртте.